Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин тапшыруыбызга килеп ирешкән бердән-бер котлау хатына күз салам. Көз фасылы безнең гаиләдә туган көннәргә бай ай дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. 29 сентябрь көнне Теләче районы Иске Җири авылында яшәүче кадерле әтиебез Җиһан Шин Илфак Нургаян улының, 1 октябрь көнне кадерле әниебез Җиһан Шин Нәсимә Сәгыйд кызының гомер бәйрәмнәре, туган көннәре. Әниебезнең гомеренең матур чагы 50 яшьлек юбилее. Безнең ике канатыбыз иңне иңгә куеп яшәүләренә дә быел 30 ел булды. Кадерлеләребез, сезгә булган рәхмәтләребезне сүзләр белән генә әйтеп бетерү мөмкин түгелдер. Әтиебез, синең кебек гаилә җанлы, эш сөючән, балалар дип җан атып торучы әтиләр бик сирәк. Һәр вакыт төпле киңәшең, ярдәмең өчен рәхмәтебез чиксез. Әниебез гаилә учагын саклаучы, үз канаты астына һәр чак сыендыручыбыз. Күркәм холыклы, чиксез сабыр, тәмле сыйлары белән безне каршы алучыбыз. Язмыш җилләре сынаганда да һәр чак бердәм булып, елмаеп үткәреп җибәрә беләсез. Сез безнең таяныч та, саклаучы да, ышанычыбыз да. Нинди генә эшкә алынсак та, хәер фатихагыз безгә ярдәм итә. Һәр башлангычыбызда безне куәтләп торучы ике канатыбыз булуы безгә Аллаһ Тәгаләнең чиксез мәрхәмәте. Сезне гомер бәйрәмегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Улы җанлы, сабыр холыклы, киң күңелле, безгә һәр вакыт төпле киңәшләрен биреп яшәүче, балалар дип торучы кадерлеләребезгә бәхетле көннәр, күңел тынычлыгы, авыруларга бирешмәй яшәвегезне телибез. Өебез һәр вакыт якты, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, тигезлектә, хәерле, тыныч тормышта озын гомер кичерүегезне телибез. Кайгы хәсрәт юл тапмасын. Безнең тату бердәм уяга бергә матур итеп, куанып яшик, бәхет, шатлык татып дөньяда. Сезне яратып һәм кадерләп балаларыгыз Илсаф, Вәсилә, Айсылу, кияүгез Илнар, оныкларыгыз Нурислам белән Камилә диеп нокта куела. Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркемендә сезне туган көннәрегез белән тәбрикли, тигезлектә бер-берегезне яратып һәм хөрмәт итеп, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп гомер кичерегез. Иң изге теләкләр һәм балаларыгыздан музыкаль бүләк сезгә. Әни кычагыңнан бик тиз очабыз да канат кагынып, туган якка ашкынып яшибез, әти-әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Балачакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайчак, әти-әни булган
anlayız. Yokka gına eytilmi bala küngele diye dalada, dalalarda bulganda da küngel, uyda bulsun ota analar. Olar yüz uylidir, balaların uylav yuvanış. Bir sağınsa, olar yüz sağına, bolup yaşik barı kuvanış. Yukarına eytilmi, bala küngele diye dalada, dalalarda bulganda da küngel, uyda bulsun otta analar. Yukarına eytilmi bala küngele diye dalada, dalalarda bulganda da küngel, uyda bulsun otta analar. Bulsun ota analar. Uyda bulsun ota analar. Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dolqınları televiziyaniyasında Jırlı Bulak deb ismlengen tapşırığımız ahırına yakınlaştı. Biz sizning bilan sog'lashamiz. Isen-emin bo'ling'iz. Yaqinlaringizni ham o'zingizni yaratib, hurmat etib, qadrlab yashagiz. Ham barliq xiyollaringizda shinga oshsin.